Безнең РТС бистәсенең Иман спорт комплексында урнашкан 623 нче сайлау участогы иртәнге сәгать сигездән үзенең эшен башлап җибәрде. Безнең әлеге участокта шушы бистәдә яшәгән 585 сайлаучы керә. Инде әйтергә кирәк, иртәнге як булу карамастан, эш көне булу карамастан, менә безнең инде сайлаучыларыбыз иртәнге яктан актив килә башладылар. Гражданлык позицияләрен белгертәләр һәм инде республика һәм райондагы сәяси тормышта активлыкларын күрсәтәләр. Менә повязка, әйдә малаен тагын Гимазова Энҗе эштән кайтышлай сайлауга кергән үзебезне президентны сайларга. Бүген инде менә без сайлыйбыз 11 һәм 13 сентябрь аралыгында Татарстан Республикасы Президентын һәм инде 10 санлы бер мандатлы округтан Актаныш җирле үзидарә органнарына сайлаулар уза. Инде шушы сайлауны исән-сау гына уздырып чыгарга язсын. Сайлаучыларга активлык күрсәтүләрен теләп калыр идем. Барчага да саулык-сәламәтлек, сайлау участокларында Актаныш районы буйлап һәм Татарстан Республикасы буйлап барчагызны сайлауларга чакырып калам.